Исәнмесез? Бүгенге видео булачак бернинди монтажсыз. Чөнки минем ниндидер тема юк. Бүген хәтер көне, 12 октябрь. Һәм безнең политолог Руслан Айсин шундый платформа ясады, Татар шурасы дигән. Һәм без хәтер көнен шунда конференцияда үткәрдек. Сез аны карый аласыз. Анда төрле профессорлар, төрле яктан, Канададан, Австралиядән, Казахстаннан, төрле төбәкләрдән сезгә күрсәтәчәкләр үзләренең темаларын. Ничек ул татар телен, я ул глобализмма, төрле темалар. Минем уем, минем фикерем, бу бик яхшы әйбер. Менә ул кечкенә генә. Менә шулай кебек. Сез аны карый аласыз, аны ничек сез күрәсез? Руслан Айсин ясый. Ничек сез күрә аласыз? Барысы минем descriptions'та була, линклары. Мин ничә бу видеоны яздырам, чөнки бүген хәтер көне. Минем дә сөйлисе килә нәрсәдер хәтер көне турында. Безнең шаһидләр кем Казанны саклап, алар шаһид булдылар. Аларга мең көннәр булырга тиеш. Хәтер белән. Кул шәриф кенә җитә дияләр кайбер кешеләр. Шул хәтерне калдырырга, ләкин юк. Казанда тора урыслар кем Казанны алганга. Ләкин безне хәтерләмиләр. Кул шәриф кенә ул җитми. Без шуны сакларга гына түгел, безнең тагын да идеялар зуррак булырга тиеш. Без инде үзебезнең илебез турында, үзебезнең дәүләтебез турында уйларга тиешбез. Лайк куйгыз, язылыгыз, онытмагыз, керергә онытмагыз. Татар шурасына да язылырга, миңа да язылырга. Барыгызга сәлам. Миннән дә күбрәк видеолар көтегез. Минем инде бик күп әйбер әзер. Мин хәзер төрле илләрдә яшәгәч, минем бик күп эшем, шуңа күрә генә җибәрмим. Сау булыгыз. Хәтер көне. Онытмагыз бу санны. 1552. Сау булыгыз.